Очрашкан юк, күптән сөйләшкән юк. Хатлар алышкан юк күптәннән. Күңелләрнең ике ягын бары тоташтырып тора үткәннәр. Алар һаман зәңгәр хыял булып, йөрәк түрләрендә саклана. Гомер үткән саен матурлана, кадерләнә бара, сафлана. Кара төндә килеп тәрәз каккан юлчы кебек керә төшләргә, тормыш ваклыкларын оныттырып, канат куя күңел төшкәндә. Йөрәкләрне өзеп, чыңлап ала, һәм яңгырап кала җырларда. Иң кадерле бер талисман кебек. Алар һаман юлдаш юлларда. Очрашкан юк, күреп сөйләшкән юк. Хатлар алышкан юк күптәннән. Үткәннәргә кайтып булмагандай. Аерылып та булмый үткәннән.